Чираттагы хәдис ган Анаси кала марра галейна Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям ва нахну сибьян. Факала ассаламу алейкум я сибьян. Анас Анас радиаллаху анху хәбәр итә, бер вакыт без бәләкәй чакта безнең яннан Аллаһның илчесе үтеп китте. Аллаһның Аллаһның илчесе үтеп китте һәм үтеп киткәндә Әссәламу галәйкүм я балалар диде. Әссәламу алейкум, я сабилар, диде. Э, бу хәдистә пәйгамбәребезнең тыйнаклыгы. Ягъни пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям, ягъни кем генә булмасын аның каршында, олы кешеме ул, сабый кешеме ул, бай кешеме ул, хәерче кешеме ул, дәрәҗәле кешеме ул, дәрәҗәсез кешеме ул, ул барысы белән дә бер төрле мөгамәлә кырды. Барысына да бер төрле э, барысы белән дә бер төрле мөгамәлә кырды. Хәтта сабый балалар янына үтеп киткәндә дә э, аларга сәлам бирде. Күз алдына китерәсезме? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям патша. Патша, мөселманнарның патшасы. Аллаһның илчесе, Аллаһның иң яраткан пәйгамбәре. Һәм шул сабыйлар янына үтеп киткәндә дә аларга сәлам бирә, сәлам бирә. Һәм бу гаҗәеп хәл. Чөнки э, безнең бүген э, без, без бүген үзебезгә әйләнеп кайтсак, без шулай эшлибезме? Әгәр дә бигрәк тә берәр нәрсә килеп чыга, чыга башласа, ягъни кулыбыздан. Ягъни Аллаһ байлык бирсә, я инде дәрәҗә бирсә, без сабыйлар белән түгел, хәтта үзебезнең дусларыбызны онытабыз. Дусларыбызны түгел, хәтта үзебезнең туганнарыбызны онытабыз, әти-әниләребезне онытабыз. Нинди монда балалар турында сүз барсын, әгәр кулыбыздан бер нәрсә килеп чыга башласа. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям андый булмады. Ул бер кашан да бер кешедән дә чирканмадан, алар өстеннән үзен өстен итеп тә куймады. Ә киресенчә, кешеләр белән гади һәм күркәм мөгамәлә кылды. Ә, кем генә булмасын, әйткәнемчә, баймы ул, фәкыйрьме ул, дәрәҗәлеме ул, дәрәҗәсезме ул. Шуңа күрә хәтта балалар яныннан узганда да аларга сәлам бирә кирәк. Әссәламу алейкум. Ягъни әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Ни өчен? Чөнки бу пәйгамбәребезнең сөннәте. Күркәм әхлак чагылышыннан һәм изге гамәлләрдән булып тора. Без бит синең белән хәдисләр алдык. Кеше әссәламу галәйкүм дип әйтә икән, ничә савап ала үзенә? 10 савап ала. Әссәламу галәйкүм ва рахматуллах дип әйтә икән, ничә савап ала? 20 ала. Әссәламу галәйкүм ва рахматуллахи ва баракатуһ дип әйтә икән, 30 савап ала. Менә сабыйларга сәлам биреп киттең, менә син үзеңә 30 савап алдың. Монысы беренчесе. Икенчесе, әгәр син менә җүри генә тикшереп кара, әгәр син сабыйларга Мәсәлән, шул ук иң кырыена балаларга сәлам биреп китә башласаң, бу сабыйлар сине хөрмәт итә башлаячаклар. Чөнки алар өчен нинди дәрәҗә, шундый зур кеше аларга сәлам биреп китте. Монысы икенче файда. Өченчесе, э, бу аларга карата тәрбия булып тора. Син аларны сәлам бирергә өйрәтәсең һәм инде э, күркәм изге әхлакка өйрәтәсең.